Хайырлы көн. Эфирда юлчы тапшыруы. Һәм без Кукмара районындагы һәм аның тирәсендәге татар авыллары тарихын барлавыбызны дәвам итәбез. Ни өчен аның тирәсендәге дип әйтәм? Чөнки без хәзер Киров өлкәсе белән Татарстан Республикасы арасындагы шик сызыгында басып торабыз. Һәм менә нәрсәсе кызык. Бездән 100 метр ераклыкта гына Кукмара шәһәре, Татарстан Республикасы, 400 метр сул яктарак, миннән сул яктарак була инде. Пенәгәр, Иске Пенәгәр дип аталучы татар авылы. Ләкин ул инде Киров өлкәсендәге татар авылы булып тора. Аның да тарихын барларга дип тапшыруыбыз башында ук Киров өлкәсенә кирип чыгабыз бүген. Шик сызыгында турабыз, шикне чыгып Киров өлкәсенә аяк басабыз дип сөйләшсәк тә, Пенәгәр Татарстандагы татар авылларыннан бер җире белән дә аерылмый. Авыл халкы үзе дә безнең өчен шик сүздә генә бар дип яши. Авылның Кукмарага терәлеп торуы аның тарихына да, бүгенгесенә дә йогынты ясамый калмаган, әлбәттә. Авылда инде трудоспособный население күбрәк пенсионерларга караганда, и менә бу Кукмараның безнең белән рәттән булуы безнең өчен бик зур плюс инде. В основном кеше шунда эшли. Күпме кеше яши хәзер авылда? Хәзерге көндә безнең авылда гына 1143 кеше. Безнең җирлеккә 2 авыл керә инде. Авыл дип, аны поселок дип атыйлар, Нурминка поселогы, ул элек бик зур булган. Хәзер инде анда 65 кеше генә яши. Ул да татар авылы? Онда кушма халык дип әйтик шулай. Анда кемнәр тагын эшләгән? Онда бар марилар, онда бар утмуртлар, бар татарлар, бар урыслар. Хәзер бөтен кеше берсен-берсе аңлап бетергән. Менә шул ук безнең авылда инде в основном татарлар. Нурминканы әйттек бит инде төрле. Алар барсы да татарча сөйләшәләр. Алар барсы да татарча беләләр. Без анда төшәбез, аралашабыз. Җыеннар үткәргәндә без алар белән татарча сөйләшәбез. Сабантуйлар бергә үтә. Дус яшибез. Дөрестән дә административ бүленеш бер хәл, әмма яшәеш үзенекен итә. Пенәгәр авылы тарихын өйрәнүче галимнәр дә аны Кукмара төбәге татар авыллары арасына кертәләр. Әйтергә кирәк, Пенәгәрнең 195 еллык мәчете бу төбәкнең иң яхшы өйрәнелгән мәчетләренең берсе булып тора. Мәчет тарихын барлау һәм таныту белән авылның имам-хатибы үзе шөгыльләнә. Билгеле булган беренче мәчетне без әле белмибез. Бу мәчет 1826 елда салынган. Мәчетне Кукмара районына кергән Балыклы авылының байы Гомәр Биккулов салдырган. Бу турыда Киров архивында документ табылды. Авыл инде 1628 елга беренче переписта халык саны алу материалларында билгеле. Ул вакытта ул Пияр дип атала. Һәм авылда ул вакытта 6 гаилә, 3 фамилиядә яшиләр. Һәм алар безнең Нагайшур, Баймәмет һәм Урманчы фамилияләрен алган булалар инде. Башка авыллардагы кебек нигез салган вакытында төрле кавым кешеләре күренсә дә, Пенәгәр тарихының барлык документлары аның саф татар авылы булып яшәгәнен күрсәтә. Буяк галиме Василий Старостинның Нукрат нәселләре китабында да 19 гасырда Пенәгәрдә теркәлгән 90лап фамилия арасында нибары 2 рус нәселе генә күренә. Калганнары татарлар. Шунысы кызык. Пенәгәр авылында аерым китапхана бар. Авылда хәтта музей да бар. Ләкин Пенәгәр авылының мәчетендә шулай ук дини булмаган әдәбият җыелган китапхана киштәләре бар. Кемгә кирәк, кем тели шул килеп ала. Әлбәттә, бу китаплардан тыш, бу әдәбияттан тыш, монда фәнни әдәбият та бар. Булар инде Зиятдин абый туплаган көндәлекләр, тормыш юлым дигәч тә монда мәчет тарихы, монда Кукмараның 4нче мәктәбенең көндәлек язмалар, ягъни һәрбер вакыйга теркәлеп барган биредә, һәм бу мәчетнең үзгәрешләре турында бик күп җыентыклар бар, алар фотография белән дә эшләнгәннәре бар. Менә мәсәлән, без хәзер мәчетнең подвал өлешендә дип әйтәм инде, менә без аның аскы катында. Менә аның кыяфәте нинди булганда, хәзерге көндә инде без аның кайсы якка үзгәргәнен бик яхшы күрә алабыз. Мондый материал биредә бик күп. Ләкин шунысы мөһим, ул
китапларга һәм фотографияларга гына кереп калган тарих түгел. Биредә тарихны саклануын булай да үз күзем белән дә күрергә була. Әгәр дә без мәчет буенча йөрибез икән, әлбәттә ул яңартылган. Әлбәттә аның өстәп төзелгән өлешләре бар. Биредә барысы да заманча, барысы да уңайлыклар белән эшләнгән. Ләкин менә шушында Зиятдин хәзрәтнең бүлмәсе итеп эшләнгән өлешкә керсәк, менә бу мәчетнең үз матчасы, аны махсус күренеп торсын дип, менә шулай итеп тышламыйча калдырганнар. Бу яктагы бер почмакта, менә мин хәзер мәчетнең үз идәнендә басып торам. Әлбәттә, монда реконструкция эшләре алып барылган, ләкин менә шулай өлеше белән беренче катта да, икенче катта да мәчетнең менә 180 ел элек булган бөтен кыяфәтен күрсәтә торган, аның монда булган кешеләрнең бөтен җылысы, дугалары, сеңгән өлешләре менә шулай күрсәтелеп куелган. Монда инде мәчетнең тагын бер юнәлеше, аның әле музей буларак та эшләве күренеп тора. Бүгенге көндә мәчетнең тышкы кыяфәте шактый үзгәрешләр кичергән билгеле. Аларның иң зурлары 2006-2014 елларга туры килә. Шунысы мөһим, биредә барлык үзгәрешләрнең дә чоры төгәл кайсы өлешләргә кагылганы билгеле. Шул үзгәрешләр буенча баскычлап артка чигенәбез икән, Бенәгәр мәчетенең тарихи кыяфәтен күрә алабыз дигән сүз бу. 1826 елда менә Балыклы бае салдырган шушы мәчет 1970-ләргә кадәр әле шушы хәлендә саклана һәм килә. Бернинди үзгәрешсез килә. Инде менә 1970-ләрдә 80 еллар тирәсендә түбәләре калай белән ябыла. 1990 елда инде манарасы калай белән ябылды. Түбәсе яңадан яңартылды һәм үзе обшивка белән эшләнде инде. Мин үзем килдем менә мәчеткә 2006 елда имам итеп билгеләндем инде. Ул вакытта безнең менә мәчетнең күренеше шушындый хәлдә иде. Ул теге обшивка белән капланган, буялган хәлдә инде һәм акрынлап кына бүгенге көн таләпләренә туры китердә итеп без үзгәрешләрне башлап җибәрдек инде. Бенәгәр мәчетенең генә түгел, үзенең дә тарихы бик кызыклы. Бу төбәктә Бенәгәрне икенче Мәскәү дип тә атыйлар. Элек бу яктан узган Уралга һәм Себергә илтүче юлларны файдалана белгән авыл халкы. Биредәге товар төрлелеге Мәскәүдән ким булмаган. Авыл электән нык торган, бай яшәгән. Ул элекке тормышның шалымнарын гына булса да, мәчет музеендагы кайбер экспонатлардан күреп белергә мөмкин. Мәчетнең музей алай зур булмаса да, анда сезгә күрсәтергә кызыклы булган бик үзенчәлекле экспонатлар бар. Менә мәсәлән, гап-гади агач ши диярсез, әйме. Ләкин Зиятдин хәзрәт аны безгә бик зурлап, бу 19 гасыр кондиционерының бер өлеше дип тәкъдим итте. Шуннан да мәчетнең диварларында аркылы тишекләр бар. Хәзер күренмәсә дә, һәм аларга менә шундый шөйләр тагылган булган. Мәчет эчендә тынчу була башласа, бер шөйне алып куясын яки берничәсен һәм саф һава керә, вентиляцияга юл ачыла дип әйтик инде. Шулай ук бик кадерле һәм моңарча мин бер кая да күрмәгән шундый экспонат бу хөтбә таягы. Шулай ук 19 гасырга карый бу таяк. Бер караганда менә шушы мәгълүмат кенә дә җитә бит инде аның хөтбә таягы булуы һәм 19 гасырда менә шулай агачтан, кулдан эшләнгән булуы. Ләкин аның бер хикмәте бар. Менә ул тимер стержень дип әйтик инде. Тимер үзәккә җыелган. Аның таяк дип әйтерлеге дә юк. Ул кайын тузыннан җыелган җәмәгать. Менә моны күпме утырырга кирәк. Кайын тузын шушылай кисәкләп тулы бер таяк итеп җыяр өчен. Бик хикмәтле әйбер бу. Моны инде үстәге саксыз гына каяда булса куярга да куркып торасың. Һәм музей почмагы дип юкка гына әйтмибез. Менә шундый шкафлар, киштәләр эчендә әлеге мәчеткә кагылышлы тәрәзәләр, таяклар, аның нәрсәсен саклап калып була, барысы да шушында бик кадерләп урнаштырылган. Китаплар турында, кулъязма Коръәннәр турында әйтеп тә тормыйбыз инде.
Зиятдин хәзрәт Пенәгәрнең генә түгел, Күкмара төбәгенең барлык татар авыллары тарихын өйрәнүче галим. Үзе генә түгел, Фәрит Вәлиев белән. Фәрит абый белән киләсе тапшыруларда танышырбыз. Бүгенге көндә бу ике галим тарафыннан 15ләп татар авылының барлык булган метрикалары тулысы белән калганнарының күпчелек өлеше өйрәнелгән. Өйрәнелү генә түгел, статистикасы да булдырылган. Менә шунсы бик гыйбрәтле, ул вакытта яшәү озынлыгы бик кыска булган. Безнең үзебезнең менә тикшерүләр буенча инде безнең авылда 35 ел эчендә 1005 бала туа. 1005 бала. Менә шуның 600-дән артыгы 10 яшькә кадәр вафат була. Бу безнең авылда гына түгел, бөтен тирә-якта, бөтен халыкта бер төрле статистика бара. Ягъни күпчелек балалар бик яшьли вафат булганнар. Ә инде 60 яшьтән узганнар, менә бу еллык үлем җитемнәр арасында бер елга 2-3 кеше генә күренә безнең Иске Пенәгәр авылында. 60 яшьтән узганнар, бик аз кешеләр генә 70-не узганнар, бик азлары гына 80-не узганнар, 90-лар турында язмалар ансыз бик сирәк очрый торган инде. Алайса менә бу 19-нчы гасырларда язылган кайсы бер әсәрләрдә күренә, аны мәзәк итеп тә сөйлиләр. Кайсы бер язучыларда, мәсәлән, бүлмәгә 30-35 яшьләрдәге карт керде дип язып куйганнар мәсәлән. Димәк, ул вакытта 30-40 яшь инде ул өлкән яшь санала булып чыга. 40-45 яшьтәге ниләрне хатын дигән бит инде ул карчык дип язганнар инде. 40-45 яшьтә, ә безнең бүгенге көндә 60-70 яшьтәгеләргә дә карчык дип әйтергә куркып торасың. Нинди ширләр күренә? Мине бик аптыратканы Бирән дигән шир күренә. Бирән авыртуы дип әйтәләр инде. Ул булай әйтергә бик теге матур күренмәсә дә, шул тәрҗемә әйткәндә диабет авыртуы була инде. Бирән авыртуы, Бирән зәхмәте дип языла ул. Һәрбер авылда да, безнең авылда да шулай юк инде. Елга үлем җитемнәр арасында берничә очратырга. Зыяндаш дигәне нәрсә? Зыяндашны аны эпилепсия дип тәрҗемә итәләр. Әмма мин эпилепсия бит инде ул без беләбез, теге өлкәннәрдә күбрәк була торган. Ә бу балаларда 2-3 яшьлек, әле туып аз гына яшәгән балаларда балалар зәгыйф тугандыр дип әйтәм инде мин. Алар хәлсез зәгыйф туганнардыр инде, шундый хәлдә ниткәннәрдер. Монда безнең туганнар белән вафатлар теге бергә чагыштырылып бара инде. Менә күрәбез, чәчәк авыртуы бик күп булган. Авыртуларны, иң күп авыртулар гадәттә ютәл, бума ютәл, тамак, чехотка, күкрәк авыртулары, булар салгын тидерү авыртуларына. Процент буенча караганда, чагыштырып караганда, иң күбесе башка авылларда да, бездә дә шул ук хәл күзәтелә. Алдарак без Пенәгәр авылының нигез салынган урыныннан читкәрәк күчкәнен әйтеп узган идек. Сәфәребезнең чираттагы тукталышы булган Кәшемир авылына юл тотып, без Пенәгәрнең нигезенә якынаябыз. Тарихның бормалы юллары диярсең. Кәшемир үзе Оштырма елгасының икенче ярында урнашкан, Күкмарага терәлеп торган татар авылы. Күкмара тирәсендә йөреп торуыбызны дәвам итәбез, җәмәгать. Без Күкмарадан берничә чакрым гына ераклыкта. Шунысы кызык, менә бу авыллар үзенә күрә бер тарихның шигендә урнашкан авыллар, аларның менә шундый чоры дип әйтүем. Чөнки Күкмарада бүгенге көндә дә җитештерүләр бик күп. Шәһәр үсә килә. Шәһәр эчендәге күп кенә гаиләләр шушы якын тирәдәге Пенәгәр кебек авылларга чыгып җирләр алып, шушында төпләнеп, яңадан инде үзләренә нигез коралар. Шуңа күрә бәлкем бер 20 елдандыр, бәлкем иртәрәктер дә бу авыллар да җайлап, менә шул алдагы тапшыруларда сөйләгән Туеш авылы кебек җайлап кына Күкмара эченә кирип тә бетәргә мөмкин бит әле. Менә аларның шушындый авыл булып, шәһәргә терәлеп торган бик матур һәм бай авыллар булып яшәгән мизгелләре хәзерге вакытта. Шуңа күрә тәмам белеп карагыз дип әйтәбез инде. Кәшемир дигән авылга килдек. 1678 елдан башлап документларда тәгаен теркәлгән вакытлары бар. Нурминкә елгасы тамагында урнашкан.
деревня на устье Нурминка, речки Нурминка, Кашемир тоже дип язылган аның исеме. Ул вакытта биредә 10 гына хуҗалык була. 10 ир-ат яши, 6 ир бала теркәлгән. Ә инде 1908 елда, инде 2 гасырдан бераз күбрәк кенә вакыт узгач, монда 124 хуҗалык һәм 698 кеше яши шул хуҗалыкларда. Кашемир авылы Кукмара төбәге тарихына шактый зур йогынты ясаган. Беренчедән, 1748 елларда ук 122 ир-ат исәпкә алынган әлеге авылдан кешеләр яңа урыннарга күчеп утыра башлыйлар. Кашемирдан чыгучылар Манзарас, Киндеркүл кебек авылларга нигез салалар. Икенчедән, Кашемирның тарихы башы 1678 ел белән генә шикләнми булып чыкты. Кашемир авыл турында, менә мәсәлән 1595-85 елларда безнең күрше Нократ аланы районында, Нократ аланы үзендә Успение монастыры төзи башлыйлар инде. Шу документлар әзерләгән вакытта Кашемир исеме телгә алынган. 1595 еллар була инде ул. Менә бу авыл буларак искә алынгандыр бит инде. Әйе, Кашемир авылы турында искәди. Анда дин әһелләре монастыр җирләренең шикләрен киңәйтү өчен җирләрне киңәйтергә крестьяннарны башка җиргә күчәргә уйлыйлар. Һәм шунда инде Усат авылыннан Кашемир авылының чокырына кадәр бушлык ара язып куелган, бушлык ара бар дип язып куелганнар шунда. Шул елда ук инде. Аны 1612 елларның 10 сентябрендә Шулгин һәм Дишко фамилия чиркәү әһелләре Вятский Поляна монастыры карамагында булган җирләрне сорапсыз килеп утырган крестьяннарны күчереп утыру турында тагын сорыйлар. Анда да инде шул Кашемир авылы телгә алына аларның документларында. Шул елда ук инде. Кашемирның исеме ул нәрсәгә тартым каян килеп чыккан дигән төп төп фраза нәрсәдә? Менә аның әле төрле фараз бар инде. Бу элек мин авылдан тарих турында мәгълүматлар җыеп биргәндә бабайлардан да сораганым булды. Ике әмир булган бер семьяда, берсе кече әмир, берсе олы әмир булган инде. Шушы Кашемир бит безнең утырган җиреннән күчеп менә шушы авылга килеп җиткән инде. Шунда үзләренә җир алу өчен авыл кору утыра торган җирдән ике әмир арасында булган инде. Сугышта булмандыр инде, көрәш булгандыр инде. Бәхәсләшкәннәр дә җир өчен. Шул кече әмир җиңеп чыкканда икесенең арасында бәхәсне кече әмир утырып калган авылда абыйсы тагын җиткәрәк күчеп утырган. Кашемир тарихының тагын бер үзенчәлеге аның да монарасы киселмәгән борынгы мәчете сакланып калу. Ул чор өчен Кашемир артык зур авыллардан саналмаса да, мәчет белән бергә кечерәк кенә булса да мәдрәсәсе дә төзелгән. Бу чорда мәхәллә зурлыгын 81 хуҗалыкта 500 кеше яши дигән мәгълүмат буенча күз алларга мөмкин. Кояш баешында Кашемир авылының мәчете аеруча матур күренә. Борынгы мәчет, тарихлы мәчет. Ул 1899 елда төзелгән. Ләкин бу Кашемир авылының беренче мәчете шул вакытта барлыкка килгән дигән сүз түгел, әлбәттә. Бу чорда авыл халкы үзләренең искергән мәчетләренә алмашка яңа мәчет сорап прошение яза, гадиерәк итеп әйтсәк. Бу инде шундый сорауны, үтенечне хөкүмәткә шушы авылның мулласы җиткерә. Һәм әлеге мәчет төзелешенә Казандагы байлар Габделкәрим һәм Габделвали Юнусовлар алыналар. Аларның әтиләре Исхак исемле була һәм Исхак Юнусовның шушы Кашемир авылында җир биләмәләре һәм мөлкәте була инде. Тегермәннәрдер, башкасыдыр. Шуңа күрә Юнусовлар өчен Кашемир авылын бердә шит дип әйтеп булмый. Аталарыннан калган бит инде мирас шушы авылга бәйле булып чыга. Шул 1899 елның җәй көнендә үк әлеге мәчетнең сызымнары әзер була да, байлар бит инде алар эшне бик озакка сузмыйча төзелеш эшләренә дә керешәләр. Байлар дигәннән Кашемирне җыйнак авыл дип сөйләшсәк тә, Юнусовлардан кала биредә Хисмәт, Мөхәммәтҗан, Гыйният, Хисмәтулла һәм башка байлар булганы билгеле. Дөрес, ул чорда нык тормышлы күп кешене чагыштырмача бай дип әйтергә булган. Әмма бу исемлектә тегермән тотучы, алып сату, җитештереп сату белән шөгыльләнүче байлар китерелә. Юнусовлар бөтенләй югары даирә байлары.
ул кешенең Кашемирга катнашы менә шул җир Аның биләмәләре булу. бу әйе безнең авылдан җир биләмәсе булган. Аннан соң 4 ташлы зур су тегермәне булган, бер яргычлы булган анда һәм шушы тегермәннең ташларына әйләндерәчәне 4 турбинаның Алман иленнән кайтартканнан 20 ел була инде бу. Аннан соң шушы елгада, Оштарма елгасында аларның 2 токта, 2 рамкалы токта яру заводлары булган шул Юнусовларның. Бик күп кенә тагын башка эшләр дә башкарганнар инде алар шуннан тагы тиреләр дә җыеп җибәргәннәр, тегермәннәрдә ынтаттырып Казанга апарганнар инде. Аннан соң сабын заводларында кирәк булган төрлек майларын җыеп авыллардан җыеп алып киткәннәр инде. Сәүдәгәрләр эшләгән эшләрне барсында эшләп калганнардыр, монда авылдан җыеп алып киткән булганнардыр. Бер көндә ике авылда ике төрле борынгы мәчет күргәч, аларны ирексездән чагыштырырга тотынасың. Дөрес, ике мәчет тә безнең киңлеккә хас архитектуралы мәчетләр. Манараларның төрлечә утыртылуы үзенчәлек, әмма матур үзенчәлек. Бенәгәр мәчетендәге кебек манараларның бинаның диварларына таянып торганын белә идек. Инде Кашемир мәчете серләренә төшеник. Фундамент бармы? Пенәгәрнең фундаменты юк, ул ташка гына утыртылган пенәгәр. Бу авалгы нине карасак без монда авалгы карточкаларын 56 елгы аның таш икәне күренә. Менә монда да күренә. Менә. Аңладым. Заливать итү инде суынарак булгандыр, чөнки менә монда 56 елгы фотографиядә анда таш гына киселгән, матур гына шакмаклы ташлар күренә. Мәчетнең манарасы нидә түгел, мәчетнең уртасында түгел, башындарак тора, ул нәрсәләргә таянып тора ул анда, нәрсә өстендә утыра ул? Анда строп шикелле ясалган инде ана шуның основаниесын. Менә мен караса күренәдер инде шундый бура кебек инде. Шул бурасында утып куйганнар шуны инде. Манараны. Ырып дип әйтәләр инде, ырып ясаганнар да бураны. Кысылып тора инде. Җилдә нигә кысылып тора. Үзенә нагата шушы ниләр? Үзенә манараны. Бер нинди анда казак та юк, шпиль дә юк. Менә шушы нидә тора. Закон физики. 30 метр диләрме? 34 метр дип әйтәләр. Манарасы 34, та бүрәнәсе менә әйтәм бит, 18 метр шикелле. Мин булай гына күзгә карап гына теге метрлап үлчәмәдем. Ике мәчетнең дә биек подваллары булганын шамалагансыздар. Идән астының шулай биек булуы бер яктан ширегән аскан иргәләрне алыштырырга мөмкинлек бирсә, икенче яктан мәчетнең бөтен утынын, кирәк яракларын саклау урыны буларак хезмәт иткән. Монысын да сәфәребездәге әңгәмәләрдән генә белә алдык. Эзләнүчеләргә тарих һәрчак төрле яклап ачыла шул. 1710 еллар тирәсендә инде безнең авылның яртысы качып киткән дип язган әле анда. Башкирия киткәннәр, Башкортстанга. Әнә шул материаллар бар анда. Кайсы тирәгә икәне билгеле түгел? Юк. Ясактан, тагын Изүләрдән, Басулардан качып киткәннәр булган авылның. 38 йорт булган, хуҗалык булган инде вакытта, 38-нең 17-се генә калган, 21-нә йортларын ташлап чыгып киткәннәр авылдан. Басымчак ясаган булганнар да халыкка күбрәк. Ул вакытта менә монда калган ул салымнарга түзәрлек кешеләр кемнәр булды икән? Алар һөнәрле кешеләрме? Акчалы кешеләрме алар? Менә шул сәүдәгәрләр калган инде күбрәк бездә. Сәүдәгәргә белән янда эшләүчесе дә кирәк була бит аның. Менә шуларга эшләп биргәннәр. Инде эш тапмаганнары акча гаиләдә акча материалы яктан инде фәкыйрәк булганнар киткәннәрдер инде анда күрәсең. Аннан соң шул вакытларда Башкирия ягыннан баш күтәрүчеләр килеп чыкканнар инде. 2000 отряды булганы, менә шушы Пятская поляна ягыннан безгә катаба килгән 1600 тирәләре 1700 отряд кешесе булганы Мамадышагына киткән аның. Бу яклардан шушыларга ияреп безнең авылдан да киткәннәр инде. Алар үзләре артыннан үзләре белән алып киткәннәр авылның ярты халкын. Икемендә 20 ел ахырында Башкортстандагы татар авыллары тарихының бер өлешен барлап сезгә тәкъдим иткән идек. Шактый вакыт узса да, тарих үзе безне кабат ул якка сәфәребезне дәвам итәргә этәрә. Юл хәстәрен күрә торырга кирәк. Татар тарихы тулы бер континент буйлап сибелгәч, ни хәл итик? Әлбәттә, барабыз.
Тотарға тылмаш кирәкми дигән бик матур әйтем бар. Дөрестән дә татар халкына бер кайчанда бер нинди дә шикләр киртә булмаган. Ул кайда да иркенләп үз туган җирендә йөргән кебек йөреп торган. Безнең тапшыруда бүген моның тагын бер ачык мисалы булды дип уйлыйм. Ул Пенәгәр авылы. Килешерсез, әгәр дә тапшыру башында ук без чит төбәккә Киров өлкәсенә чыгабыз дип әйтмәгән булсак, сез нинди дә булса аерманы сизмәгән дә булыр идегез. Татар халкы кайда да бер һәм моңа без Татарстанга кире кайтып, Кашемирда вакытта тагын бер кат инандык дип уйлыйм. Татар халкы кайда да үзенең динен, гореф-гадәтләрен һәм үзенең тамырларын барлап һәм саклап тора. Әлегә менә шулар, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.